Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәләме ерак Уфа шәһәренә оча. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Гуданов Рәшит Ханбәл улы каршылый. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан төп йорттагы килене Зифа, племяннигы Расим, племянницасы Наилә кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Бар кытлауларга да апасы Халидә, абыйсы Али, апасы Адилә, сеңлесе Асия гаиләләре белән бик теләп кушылалар. 1961 елның 16 декабрендә Пенза өлкәсе Кузнецк районы Ылы Труев авылында якты дөньяга безнең өчен бик кадерле булган энебез, абыебыз 8 балалы гаиләдә 6-нчысы булып аваз сала. Авыл баласы мәктәпне тәмамлап, 2 ел намуслы килеш хәрби хезмәтен армия сафларында үти. 1981 елны яшь егет өйгә кайтмыйча ук Себер якларын үз итә. Шул елдан алып, озак еллар Уренгой шәһәрендә гомер кичерә. 1984 елны язмыш бүләге булган тормыш иптәшен табып, матур гаиләсен кора. Һәм шул елның ахыр көнендә, яңа ел кичәсе бүләге булып, уллары Илгиз да гаиләне тулыландырып дөньяга килә. 1987 елны кызлары Ульзана да аларны бәхетле итеп туа. Бүгенге көндә инде абыебыз яраткан һәм яратылган тормыш иптәше, чын гаилә башлыгы һәм кадерле әти генә түгел, ә 2 оныгы Эмиль һәм Робертка чын бабай булып та гомер кичерә. Оныклары аның олы байлыгы һәм сөенеч юанышлары. 37 ел Уфа кызы Фәйрүзә апабыз белән алар кулны кулга тотынып тормыш сукмагы буйлап атлылар. Балаларын да алма-алмагачтан ерак төшми дигәндәй, үзләре сыман бик тәртипле, акыллы килеш тәрбияләп, югары белем бирергә ярдәм итеп үстерделәр. Рәшит абый 40 ел Газпромда хезмәт итте. Лаеклы ялга чыккач, Фәйрүзә җиңгәбез белән Уфага күчеп яши башларга дигән карар кабул иттеләр. Әйтергә кирәк, Рәшит абыебыз гомердә кендек каны тамган туфрагын онытмый. Инде күптән әти-әнисе вафат булсалар да, барыбер туган йортка елда кайта. Һәрберебезнең хәлен белешеп, хәленнән килгән кадәр ярдәм итеп яши. Язмыш бездән еракларга алып китсә дә, туганлык җепләребез нык булып, арабыз өзелми яшибез. Шөкер, кардәшлек хисләрен саклап калырлык, ачык күңелле һәм киң йөрәге безнең юбилярның. Ул һәр вакыт ярдәм итәргә ашыга. Аның кулларыннан гөлләр коела. Хәленнән килмәгән эше дә юк. Туганлыкның кадерен нык аңлый. Аның гаиләсе, кылган эш гамәлләре белән без горурланып, аларны гел сагынып һәм кунакка кайтуларын көтеп яшибез. Кадерлебез, сиңа тормыш үзе 5ледән артык булган билге куйды. Әлеге билгеләргә шиксез син лаек кеше. Якыныбыз, рөхсәт ит матур юбилеең белән котларга. Сиңа чын күңелдән исәнлек, саулык, кояштай озын гомер һәм олы бәхетләр телибез. Бала оныкларыңның хәсрәтен күрмичә, парлы, тигез матур гомер ит. Абыебызга бүген күркәм теләкләр сайлап куйдык. Аны чын күңелдән әле кайнар котларга булдык. Бар башлаган эшләреңне җиренә җиткерә ал. Шундый ук ачык күңелле, туры сүзле булып кал. 60 яшь күп түгел бит, тик гомернең уртасы. Әле тагын шуның кадәр яшәп бит утырасы. Бәхетләрең тулы булып, якыннар янда булсын. Гомерләрең җырлар сыман матур агылып торсын. Хөрмәтле Рәшит Ханбәлович, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кешендә туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын үй түрәк, шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын үй түрәк, шаулап үссен чәчкәгеләр,
койгы кірмасын, гірлеп тұрсын үй түрең, шаулап өссін шешкеге.